Сәлам дуслар. Ярчалы шәһәренең Нур яшьләр үзәгендә 2 көн дәвамында уйладым, яздым, ашырдым дип аталган интенсив программа тәкъдим ителә. Программада төрле биремнәр, квиз, уен, мастер-класслар һәм дә әлбәттә проектларны яклау каралган. Буларның барысында татар яшьләре ни дәрәҗәдә уңышлы алып барып чыгарлар, барысын да бик тиздән күрәчәкбез. Тел ул шундый чын менә кеше шикелле әйбер, ул үзгәрә, анда яңа сүзләр барлыкка килә һәм аны төрле усулларда төрлечә кулланып була. Әлеге проект 2016 елдан бирле башкарыла. Үзенчәлеге быелсы без проектлар өстендә күбрәк өндибез эшләргә. 16 яшьтән алып 25-кә кадәр. Алар проектлар язалар, тормышка ашыралар безнең мизгел клубы ярдәмендә. Әлбәттә үзгәртеп була. Без яшьләрне татар теленә яратырга, аны онытмаска, татар телендә сөйләшергә өйрәтәбез. Һәм өндибез инде. Егетләр, сез бит инде бүген менә яшьләр татар форумына килдегез. Сез кайдан буласыз? Исемнәрегез ничек, әйдәгез танышып китик әле. Без булабыз Набережнинский политехнический колледж. Минем исемем Айзат. Мин дә шундан политехнический колледждан, минем исемем Данияр. Сез бу форумда ничәнче тапкыр катнашасыз? Бер тапкыр. Бу форумда без беренче тапкыр. Нинди максатлар белән килдегез инде? Танышырга килдек монда. Ничек проектларны язарга тоже килдек. Өйрәнергә ие. Кешеләр белән танышырга, ничек шулай проектлар язырга, анда кешеләрне карарга, үзебезнең яңа возможностьларны, мөмкинлекләр итәргә файдалы. Кызлар менә без инде татар яшьләр форумына җыелдык. Әйдәгез үзегез белән таныштырып китегез әле. Минем исемем Эльвина. Мин Камский строительный колледждан килдем. Минем исемем Аделина. Село Мәликәстән килдем. Кайда укыйсың? Камский строительный колледжда. Бу форумда сез беренче тапкыр катнашасыз? Әйе, без беренче тапкыр катнашабыз. Әйе, беренче тапкыр. Нинди максатлар белән килдегез сез бу форумга? Катнашыр өчен, Катнашыр өчен. яңа дуслар табыр өчен, общение буенча катнашыр өчен. Минем исемем Алия Минхаҗи, мин Казаннан, Бөтендөнья татар яшьләре форумыннан, шулай ук университет талант белән эшлим һәм үзем дә заманали флэр проектын алып барам һәм гомумән төрле чаралар һәм проектлар ясыйбыз. Мондый чараларны уздыру минемчә бик файдалы бүгенге көндә, чөнки балалар аңларга тиеш татар теленең кырые ул гомумән өйдә генә түгел, ул җәмгыятькә тарала, шуңа күрә алар төрле проектлар, төрле яңа әйберләр эшли алалар һәм аларның моның өчен мөмкинлекләре бар. Бүген без аларга проектлар турында мастер-класс алып барабыз һәм аны ничек ясарга, нинди этаплар алып барырга кирәк һәм менә шуның буенча инде алар үзләре аннан соң үзләренең проектларын төзүчәкләр. Кызлар, үзегез белән таныштырып китегез әле, исемнәрегез ничек? Минем исемем Зилә. Алина. Шушы форум турында, шушы форумга карата мөнәсәбәтләрегез турында сөйләп китегез әле. Без үзебез Мид колледждан. Син дә Мид колледждан? Әйе. Бу форум турында безгә Люция Наилевна чакырды бу форумга. Без бик шат монда булганга. Без 4 кыз бу форумның активистлары булып шатланабыз һәм организациядә булыштык. Бу форумда бик күп студентлар катнаша, күбесенчә активистлар. Бу форумда нәрсәләр эшлиләр инде? Бу форум 2 көн. Беренче көнендә алар проектларын эшлиләр, икенче көндә яклыйлар һәм жюриләр иң яхшы проектны сайлап үз бәяләрен бирәләр. Мин Урбан татардан берләшмәсеннән килдем, шул татар яшьләре форумында икенче тапкыр инде, икенче ел монда чыгыш ясыйм. Без бүген менә Алия белән ничек татарча проектлар ясарга дип мастер-класс алып барабыз. Ничек финал алырга, ничек команда җыярга һәм башка критерийлар турында сөйлибез. Бүген татар яшьләр форумының 2нче көне. Бирегә килгән катнашучылар яшьләребез үзләренең проектларын яклаячак. Кайсы проект нинди урын яулар һәм кем безнең җиңүче булыр? Буларның барысы да нәкъ тәмле бүген билгеле булачак. Мин Ярчалы шәһәренең медицина көнлегенең студенткасы. Хәзер без проектлар якладык. Безнең проектның исеме Җылы кочаклар. Без үзебезнең уйлавымча кичкенә квартирник ясарга уйлаган идек. Монда татар яшьләрне берләштерергә, төрле зоналар ясарга. Без 5 зона уйлап чыгардык.
Монда фудкортта, фотозонада мастер-класс оештырачакбыз һәм безнең монда үзебезнең йолдызлар булачак, артистлар булачак. Бу проектта беренче тапкыр катнашам. Без 2 көн эчендә бу проектны ясадык һәм бүген инде защищать иттек. Безнең командада 5 кеше, 5-без дә төрле колледждан, клиенттан, 5-без дә төрле, бер-беребезне белмибез, таныштык кына һәм шундый проект уйлап чыгардык. Минем уйлавымча һәм минем теләгем буенча бу проектны тагын да алдарак алга алып барасы килә. Моның киләчәге бар дип өметләнәм һәм киләчәге булыр дип көтеп калам. Мин Миргалимов Шавкат, Яршалы политехник коллеятында беренче курста электрик һөнәренә укыйм. Бу форумны безнең татар теле укытучысы безгә әйтте. Барасызмы анда, катнашасызмы дип, без ризалык бирдек. Без коллияттан 5 кеше килдек. Татар халык уеннары турында проектлар яклыйчакбыз. Беренче урында дип калырбыз инде. Өметләнәбез. Проектыбызның проблемалары. Андый җирләр аз һәм андый ризыкны татарлар гына түгел, башка милләт кешеләре дә татып барый. Кафе кысаларында кафеда әлбәттә инде меню булырга тиеш. Сез экранда күрә аласыз. Шулай ук анда уеннар булачак. Безнең татар телен һәм мәдәниятне үстерүгә ярдәм итә торган. Һәм инде без монда татарча караоке кертергә булдык. Бу инде шулай ук татар яшьләренең сүзлек запасын арттыруга нинди дә булса тәэсир ясарга тиештер дип уйладык. Без Татар Движ командасы. Һәм без бүген сезгә үзебезнең квест проектыбызны тәкъдим итәбез. Безнең проектыбызның проблемасы. Ул бүгенге көндә яшьләрнең күмәк җыелу урыны юк. Буш вакытларын файдалы һәм күңелле итеп үткәрә, ана телендә аралаша белмиләр. Проектның максаты ана телендә күбрәк аралашырга, төрле кызыклы чараларда үстерергә. Шуның белән шул дуслар, 2 көнгә сузылган уйладым, яздым, ашырдым дип аталган яшьләр проекты быелга тәмам. Катнашучылар арасыннан 10 проектның бары тик 4-се генә иң яхшы проект номинациясын яулады. Сез аларны биредә күрә аласыз. Киләчәктә әлеге проектлар Мизгел милли мәдәни клубы белән берлектә тормышка ашырылачак. Без барлык катнашучыларга да уңышлар теләп калабыз. Әйдәгез башта үзегез белән таныштырып китик. Туктале. Уйладым, ашырдым. Юк, уйладым, яздым, ашырдым исемле. Үй белән генә аның татар телен Миңа карап сөйлибез. Җегетләр, менә сез бит инде бүген яшь